Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 2 ел дәвамында Чаллы алдынгы үстерелешле территориясен йөртә. Резидентлар нинди уңышларга ирешкән? 1 ел эчендә 4000-гә якын пар никахлаша, 9000 бала дөньяга килә. Россия ЗАГСлары 100 еллык юбилеен уздырды. Суыкта да Чишмәдә су керәләр. 100-гә якын шәһәрдәшебез салкын су белән коенып сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Шәһәр советы депутатлары һәм журналистлар өчен алдынгы үстерелешле территория резидентлары булып саналган оешмаларга экскурсия оештырылды. Бүген шәһәрдә 17 резидент. Якын арада аларның саны артырга мөмкин. Суыткычлар ел ярым элек җитештерелә башлады. Проектны гамәлгә ашырганда 500-гә якын эш урыны булдырылган. Быел 113 мең суыткыч җитештерелгән. Киләчәктә җитештерү планын үстерәчәкләр. Киләсе елда оешма кирүү машиналарын җитештерә башларга ниятли. Надеемся, что благодаря вашей всесторонней поддержке у нас получится достичь еще более высоких, еще более впечатляющих результатов. Чаллыда Кипмастер мәйданында полиуретан системалар җитештерәләр. Продукция Россия территориясе буйлап сатуга куелачак. Оешма полиуретан монтаж күбекләре, аяк киемнәре табаннары, төзелеш өчен кирәкле материаллар һәм башка продукция җитештерәчәк. Оешма Чаллыны юкка гына сайламаган. Моңа шәһәрнең алдынгы үстерелешле территория булуы, җитәкчеләрнең инвестициялар җәлеп итәргә теләве һәм география тәэсир иткән. Нижнекамск нефтехим является одним из поставщиков сырья для нашего производства, поэтому здесь мы в идеальном месте с точки зрения сырья, плюс удобное географическое местоположение. М7, ЖД пути, аэропорт, то есть все необходимое нам для транспортировки как сырья, так и готовой продукции. Киләсе ел башыннан Чаллыда төзелеш арматурасы җитештерә башлыйлар, елына 500 мең тонна продукция җитештерергә телиләр. Где-то через год вы увидите наши масштабы, выйдем на полную мощь и будем с радостью ждать вас. Камский агросәнәгать комплексы казылык эшләнмәләре җитештерә. Ел ярым дәвамында 250 эш урыны булдырылган. Яңа продукция линейкалары барлыкка килеп тора. Башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары белдерүенчә, алдынгы үстерелешле территория уңай нәтиҗәләр бирә. Резидентлар салым буларак 700 миллион сум акча керткән. Шуның 20 миллионы шәһәр бюджетында калган. Мы можем гордиться вот этими брендами на сегодняшний день. Всеми брендами мы можем гордиться. Потому что это создает торговую марку «Произведено в Челнах». Мы должны ее создавать. А нас мало знают. Действительно, знают Казань очень хорошо, знают Алабугу, знают хорошо КАМАЗ. Но почему-то не знают, что КАМАЗ произведен в Челнах. Яңа елга кадәр резидентлар саны артырга мөмкин. 26 декабрьдә комиссия 4 оешмадан гариза караячак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Россиядә ЗАГС идарәсе ешуга 100 ел тулды. 1917 елның 18 декабрендә гражданнарның гаилә хәле турындагы мәгълүматны теркәү турында декретка кул куела. Күп еллар дәвамында әлеге көн тантаналар залында эшләүчеләрнең һөнәри бәйрәме булып санала. Чаллы белгечләре бу бәйрәмне КАМАЗ мәдәният сараенда үткәрде. Чара башланыр алдыннан килгән кунакларны күргәзмә каршы алды. Биредә кияү белән кәләшнең төрле еллардагы киемнәрен күреп була. Модада аксессуарлар да үзгәрә, әмма гаилә хәлен теркәүгә мөнәсәбәт һәр чакта да җитди, һәр вакытта да уртак фикергә килергә мөмкин ди белгечләр. Можно договориться о том, как люди, когда они ссорятся, как они должны мириться. Допустим, кто-то приходит на кухню чай попить, другой подходит в это время туда же. Ну, понимаете, потому что мириться редко кто хочет первый идти на мир. Вот. И поэтому лучше сразу договориться, как эта игра будет происходить. ЗАГС туйлар бәйрәмнәр генә түгел, кайчакта авыр хәлдә калучыларның да күңеленә юл таба белергә кирәк. В ЗАГСе очень красивая работа, сложная работа, потому что она связана с человеческими судьбами. Нужно правильно понять человека в период утраты близких, правильно вместе радоваться во время регистрации рождения детей. И во время вступления в брак тоже уметь надо сказать красивые слова молодоженам. Соңгы вакытта ЗАГС хезмәткәрләре шәһәрдәшләр белән зур эш алып бара. Гаиләне саклап калуга, ир һәм хатын арасындагы мөнәсәбәтләрне җайлауга юнәлтелгән түгәрәкләр эшли. Статистикада яхшы якка үзгәрә. Ел саен 4000-гә якын пар берләшә, 9000-гә якын бала туа. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Һәр якшәмбе кайбер шәһәрдәшләр пляж территориясендә урнашкан Чишмәгә су койнырга йөри. Чаллыда 30 елга якын су куяр клубы эшли. Элек чыныгу системасы балалар бакчаларында да популяр була. Нәниләр карда яланаяк йөргәннәр, салкын су белән коенганнар. Хәзер аларның күбесе су куяр клубына йөри. Чаллыдагы клубка нигез салучылар Джуренко гаиләсе. Алар беренчеләрдән булып танылган Иванов методикасы буенча чыныга башлый. 27 ел дәвамында гаиләдә иртә дә кичен дә ишек алдында өсләренә салкын су сибәләр. Самое дорогое – это у нас сейчас здоровье.
Вот. Тем более в нашем возрасте сейчас, вот мне 65 лет, значит, это имеет очень большое значение. Сейчас очень резко поднимается молодежь, но не так, как было раньше наплыв, даже ради моды делали это, более 2000 было. А сейчас, может быть, в основном молодежь и наши пенсионеры, да, вот, актив, который остался, вот, из 2000, вот. Но сотни, если наберется, это хорошо. Клубта яшьләр саны дөрестән дә арткан, алар сәламәтлегебез яхшырды дип билгели, һәммә салкын су белән коенуга әкренләп кенә килергә кирәк. Сначала начать надо с ножек. Ножки позакаливали, а потом полностью. Но начинать надо хотя бы с осени. Ну, вот так вот, потихоньку. Занимаюсь этим 8 лет, купаюсь, можно сказать, каждую неделю. Зрение улучшилось. Очень хорошо. Раньше в очках ходил. 6 ел давамында суда қиынам. Күн сайын ютабымда келем. Ну, салқын тие ойында теге суда қиынған кішіге салқын тиме деп айтып болмай, ол теге не обязательно бүтән вирусларда ләгергә может. А былай мин әзрәк ширлим, как говорится. Ну, суга кирип чыккачынан инде теге яңа туган бала кебек. Ну, хорошо. Хорошо, как после бани. Клубның офисы пляж территориясында урнашкан кечкенә генә вагонда коенганнан соң кайнар үлән чәе эчәләр. Сәламәт яшәү рәвеше турында мәгълүмат белән уртаклашалар. Клуб җитәкчесе шартлар булса, салкын су белән коенырга теләүчеләр күбрәк булыр иде ди. Моның өчен электр энергиясе белән проблеманы чишәргә, инвалидлар өчен дә уңайлыклар тудырырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат, тәмле ипи һәм кондитер эшләнмәләре, сыйфатлы ит, балык һәм башкалар. Шолы һәм башка шәһәрләрдә яшәүчеләр шолы икмәге кибетләрен шуның өчен яраталар да инде. 45 ел дәвамында акционер җәмгыять ипи һәм кондитер эшләнмәләре җитештерү өлкәсендә лидер булып тора. Ә без шолы икмәге акционерлык җәмгыятенә багышланган сюжетларны дәвам итәбез. Бүген шолы икмәге, икмәк һәм кондитер эшләнмәләре җитештерү белән танылган. Сатып алучылар әлеге сәүдә маркасын тәме, сыйфаты һәм яңа гына табадан төшкән булуы өчен югары бәяле. Статистика буенча кайбер пекарнялар камырны тиз ысул белән өлгертә. Акционерлы җәмгыятьтә исә ипи натураль оеткы һәм бактериялар белән пешерелә. Алар аның файдалы үзлекләрен саклый. Мы работаем по длительной, сложной технологии производства хлебов, которая занимает более 48 часов и позволяет именно с помощью природных, естественных процессов максимально раскрыть и сохранить вкусовые качества хлебобулочных изделий, его аромат без использования консервантов и улучшителей. Шолы икмәге оешмасында ассортиментны киңәйтү өстендә эшлиләр. Киштәләрдә бөртекле ипи, киндер, кунжут, кабак орлыклары, киптерелгән кишер кулланылып пешерелгәннәре дә бар. Күптән түгел генә оешмада бөртекле икмәк йомшаграк һәм тәмлерәк булсын өчен яңа җайланма сатып алганнар. Последнее новое оборудование – это заварочная технология. Оно позволяет расщепить муку до сбраживаемых сахаров, который позволяет дать дополнительное питание микроорганизмам, что дает пористость хлебу, улучшает его вкусовые качества. Хуш исле эклерлар, хатлы хамырдан пешемнәр, тортлар. 17 ел дәвамында Тартугалия маркасы Татарстан халкын үзе җитештергән продукция белән куандыра. Италиядан кайтарылган җайланма җитештерү процессын тизләтергә һәм сыйфатлырак башкарырга ярдәм итә. Соңгы вакытта сатып алучыларны кулдан пешерелгән тортлар кызыксындыра. Зур үрләр инде яулап алынган, шуңа да карамастан оешмада җитештерү процессын яңарту өстендә һәр даим эшлиләр. Россия һәм чит илдә җитештерелүче алдынгы җиһазлар кулланыла. Бүген шолы икмәге 2 зур җитештерү департаменты, бирдә продукциянең 400 илдән артык түре җитештерелә. Бүгенге менә сау булыгыз. Яршаллы каршы ал Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 1-2-4 февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак. Салон вечерней и свадебной моды Рина Эль. Огромный выбор платьев на любое торжество и новогодний вечер. Акции и подарки. Торговый центр Тулпар. Первый этаж, 12-й павильон. Торопись за подарками! Корпорации Центр и Селдом новогодний кредит. 2-литровый холодильник от Point Ariston No Frost за 1166 рублей в месяц. Корпорация Центр и Селдом. Все как для своих. Салон профессиональной одежды Профстайл. Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон Профстайл. Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс Тулпар. 3-й этаж, павильон номер 2.